Хәерле кич исәнмесез. Яңа гасыр каналында безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Татарстанда цифрлаштыру юлы. Бу көннәрдә Казанда IT өлкә белгечләренең форумы уза. Соңгы ярты елда дәүләт тарафыннан IT өлкәгә игътибар артты. Ил икътисадын бары тик цифрлы технологияләрне камилләштереп кенә алга җибәреп була дигән фикерләр көннән-көн ешрак яңгырый. Чыннан да Россиягә салынган санкцияләр үзебезнең цифрлы нигезебезне булдыру кирәклеген аерым ачык аңлатты. Бу зур максатка ничек ирешергә? Бүгенге тапшыруыбызның темасы цифрлы тормыш һәм үсеш дип атала. Бер сәгатькә якын вакыт эчендә без студиябыз кунаклары һәм спикерларыбыз, экспертларыбыз белән шул темага фикер алышырбыз. Студиябызның спикерлары: Нуриев Марат Габделхай улы, Россия Дәүләт Думасы депутаты. Хәерле кич. Хәерле кич. Ратникова Римма Атлас кызы, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Исәнмесез? Исәнмесез. Юнусов Рөстәм Җәүдәт улы, IT-парк директоры урынбасары. Экспертларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Ринат Абрикович Гыйльмуллин, Татарстан Фәннәр академиясе каршындагы Гамәли семиотика институты директоры. Хәерле кич. Вәлиева Назлыгөл Фәнис кызы, Татарстанның цифрлы трансформация үзәгендә проектлар җитәкчесе. Хәерле кич. Закирова Минзәлия Захри кызы, Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасары. Хәерле кич. Тапшыру барышында без фикер алышырбыз, әңгәмә корырбыз, танышырбыз. Тагын бер кат барыгызга да хәерле кич. Бүген интернетлы смартфоны булган һәркем IT өлкә белән турыдан-туры бәйле. Татарстанда мобиль интернет абонентлары 4 миллион ярымга җиткән. Кулланучылар арта. Көннән-көн онлайн системалар безнең тормышыбызның аерылгысыз өлешенә әйләнә. Риматласына, Бердәм Россиянең халык программасында шушы IT өлкәне камилләштерү турында нинди бурычлар куелган, нинди максатлар бар? Халык программасы турында әлбәттә сорауыгызга җавап бирәмен, ләкин бу катлаулы темага минем елмаеп кирип китәсем килә. Менә халыкның борынгы әкиятләрендә тавыш белән команда биреп, жансыз объектларны эшләтү күренешләре бик еш бит инде. Ниндидер анда балталар утын яралар, җиләкләр үзләре су ташый, чаналар йөри атсыз һәм башкалар. Ул әкият иде, бүгенге көндә ул уже менә чынбарлыкка ашып килә торган күренешләр. Тагын бер генә мисал, менә бер халыкара зур шундай IT күргәзмәдә күрсәтелгән мисал, бер кеше зур бинаның 53-нче манда ничәнчедер катында 78-нче тәрәзәсе тирәсендә утыра һәм аның ашыйсы килә. Ашарга китерегез ди. Һәм шундук менә бер дрон очып килә бу тәрәзә янына, сигнал бирә, тәрәзә ачыла, анда әзер кайнар кичке ашманда ниндидер ризыкнарга килә. Менә моны да инде дөньяда бар нәрсә, реаль нәрсә дип күз алдына китерәбез һәм ул чынлап та бар диләр кайбер илләрдә. Димәк инде цифрлы революция пәйда булды дия алабыз һәм бу цифрлы революция нигезендә 4нче икътисад революциясе башланды. Аны аңлату бик катлаулы, монда белгечләр күп, алар алдында бәлки мин ул хәтле аңлатырга тырышып та карамамын, ләкин менә ниндидер мисаллар белән әйтеп узасым килә. Менә чынлап та ул безнең өчен нәрсә дип ничек аңларга аны күз алдына булай китерәбез. Барысында эшли торган роботлар, пилотсыз оча торган самолетлар, шоферсыз йөри торган безнең монополиста бар машиналар, кайдыр һавада, булытта манда саклана торган, аңлап та башка аңга сыймый торган күләмле мәгълүмат, 3D технологиялар белән төзелә торган йортлар, тагын нәрсәләрне әйтик. Криптовалюта, акчаның ике төрен беләбез, ул виртуаль, бу кулда тота торган акча белән виртуаль акча, өченче төре барлыкка килә диләр, криптовалюта һәм башкалар. Инде ясалма интеллект әйтеп китик, ясалма дигән сүзне бик дөрес дип танымыйм, ләкин белгечләр шулай әйтергә куштылар, шулай дип сөйләшәбез диделәр. Һәм башкалар. Менә ул 4нче революция, икътисад, сәнәгать революциясенең күренешләре.
Инде халык программасына килсәк, чынлап та бер ел булды, ул эшләп килә, бик актив. Узган ел Дәүләт Думасы депутатлары сайланганда, ушул Бердәм Россия партиясе шушы программа белән сайлауларга барган иде. Һәм бик күп эшләр эшләнде анда. Инде бүгенге темага килсәк, цифрлаштыру темасына, анда айрым ниндидер бүлек бу темага багышланган юк, дөресен чынлап та әйтәммесен, чөнки аны алай төзүдә дөрес түгелдер. Ул цифрлаштыру темасы һәрбер бүлектә, һәрбер өлешендә программаның бар. Чөнки анда булган яңа белем алу, яңа һөнәрләр үзләштерү, производство, мәдәниятне, сәламәтлек саклау өлкәсен, гомумән социаль өлкәне цифрлаштыру, алар барысы да анда үз урынын алган әлбәттә. Һәм сайланган депутатларның инде менә безнең коллегаларыбыз законнарны камилләштерү, чөнки үзгәрешләр көннән-көн күбәеп тора бу өлкәдә, һәм ил күләм проектын тормышка ашыру Бердәм Россия депутатларының төп максатлары. Халык программасына таянып, күптән түгел тагын безнең бер партия проекты барлыкка килде. Ул цифрлы Россия дип атала. Без аның инде билгеләдек координаторын Татарстанда, аны Айдар Гузаиров җитәкләячәк, һәм ул әйтеп китем, ул бизнесмен үзе, но шундый төпле фикерле кеше. Партия проектның да юнәлешләре шактый, IT компанияларга уңай шартлар тудыру, ташламалар, грантлар, анда бу турыда сөйләшербез. Информатика укытучыларына ярдәм итү, киберспортны үстерү һәм айрым бер бик җитди тема дәүләт һәм гражданнарның ничек дип әйтим, үзара бәйләнешләрен уңай якка үзгәртү, бу государственные услуги, дәүләт хезмәтләре ресурсларын тагын да яхшырту. Һәм менә бу проект эшли башлады инде. Без күп көч куярга әзерләнәбез бу өлкәдә. Рәхмәт. Рима Атласын әйтеп китте, менә ил күләм проектлар турында. Марат Кабдрхевич, ил күләм проектларга килгәндә, бездә 2019 елда цифрлы икътисад дигән шундый проект кабул ителгән иде. Аның максаты нәрсәдә? Әйтеп булганча, ил күләм проектлар ул инде рәсми рәвештә 19 елдан кабул ителде. Аның инде беренче этапы 24 елга хәтлек билгеләнгән. Бу бик зур күләмдәге проект, чөнки аның үзенең бурычлары бар, үзенең направлениесе бар. Монда әйтәсе килә, менә берничә юнәлешен бу инде каралган безнең ил эчендә үзебезнең финанс мөмкинчелекләрен шушы юнәлешкә юнәлдереп, аның эчендә менә эшләргә төрле проектларны. Бүгенге көнне бу эш алып барыла, даже менә шундый цифрлар бар. 17 елга белән чагыштырып караганда, менә уже хәзер 22 елда безнең 4 тапкыр менә бу юнәлештә акчалата әйтик арттырылган, менә бу вложение шуңа куелган акча, финанслар бу эш бик зур әйтик киң масштабта алып барыла. Аннан соң аның бурычында безнең менә зур тизлектәге интернет шелтәрләрен белән оештыру, бу эшне үзебездә күрәбез. Инде бүген андый шелтәр булмаган офисларда юк дип әйтергә була, чөнки һәрберебездә ул шелтәрләр бар. Ләкин әле, ләкин менә зур шәһәрләрдә бар ул, авылларда әле проблемалар бар. Бит инде башта бит инде куела беренче карашка зур шәһәрләрнән дә кешеләр күп яши, күп кешеләр кулланыш. Инде авылларда да бар, инде интернетсез авылларда юктыр дип әйтергә була, бу юнәлештә барыла. Өченчесе инде моның менә шушы өлкәдә куркынычсызлыкны булдыру. Менә куркынычсызлык менә базасы, менә шушы базаны саклау, аннан соң аны куллану мөмкинчелеге бирү. Менә бу аның инде куелган максатлары. Рөстәм Җәләтович, сездән сорыйсы килә. Менә соңгы ярты елда санкцияләр кертелгәч, Татарстанның IT тармагында нинди үзгәрешләр булды? Әйтик, без беләбез инде күп кенә халыкара компанияләр монда үз офисларын ябып, хезмәткәрләрен дә үзләре белән алып китүчеләр булды. Менә бу санкцияләр нинди үзгәрешләр ясады? Бу үзгәрешләрнең йогынтысы зур дип әйтсәм, дөрес булмастыр. Чөнки теләсә нинди кризис, теләсә нинди үзгәрешләр, авырлыклар яңа мөмкинлекләр тудыра. Мәсәлән,
2014 елны барлыкка килгән авырлыклардан соң һәм быел алып килгән икътисади авырлыклардан соң кайбер компанияләр, кайбер ширкәтләр яңа мөмкинлекләр алдылар. Шул авырлыклардан диек инде. Кризисның аның үз атамасы да бар. Мәсәлән, Кытай телендә кризис ул вейди дигән сүз. Ягъни ул ике иероглифтан тора. Берсе аның куркынычлык, икенчесе мөмкинлекләр. Һәм безнең IT өлкәсенә килгәндә безнең ике тип куркынычлык бар. Беренчесе ул быелгы вакыйгалар белән бәйле түгел. Ул инде күптән башланды, узган елны транзисторлар базарында зур гына авырлыклар барлыкка килде инде. Ягъни транзисторлар җитешми, күп кенә икътисади өлкәләр бик зур проблемалар алдында каршы килде инде. Һәм ләкин монда бик зур мөмкинлекләр дә тудылар. Ягъни күп кенә илләрдә, Россиядә шулай ук яңа производстволар ачылачак киләсе елларда. Һәм бу беренче мөмкинлек. IT компанияларга килгәндә, IT өлкәсенә килгәндә, безнең IT паркта да без мартта булган вакыйгалардан соң үзгәрешләрне сиздек. Ләкин ул менә яңалыкларда әйтелгән 30%-ка җитмәде. Безнең компанияләрдән 15% гына чит илләргә күчеп киттеләр. Шулай белгечләр дә 15% гына күчеп киттеләр. Аларның 7-8% кире кайтты. Һәм бу буш калган 15% ул калган 85% компанияләр өчен яңа мөмкинлекләр тудырды. Ягъни авырлыклар дисәк тә, бу авырлыклар кайбер компанияләр өчен яңа мөмкинлекләр китерә. 65% мәгълүмати иминлек базары буш калды. Аларның урынына, көнбатыш компанияләр урынына безнең IT компанияләр килә. Шул ук менә әйтеп кителгән Айдар Гузаировның компаниясе шул ук базарда бик көчле бер уенчы буларак таныла. Һәм безнең IT паркта да ни өчен без менә күптән түгел яңа IT паркны ачтык. Чөнки безнең базарда эшләргә теләүче IT компанияләр саны арта. Билгеле, IT белгечләр җитешми. Ләкин IT белгечләр ул бөтен дөньяда зур бер проблема. Бөтен дөньяда җитешмәйме? Бөтен дөньяда җитешми. Ләкин безнең базар бик кызык базар бүгенге көндә. Шуның өчен бу куркынычлыклар, бу яңа үзгәрешләр әлбәттә зур бер авырлыклар тудыра. Ләкин шул ук очракта яңа мөмкинлекләр дә тудыра. Мәгълүмати иминлек технологияләрен моңарчы чит ил компанияләре эшли иде. Хәзер безгә үзебезнең компанияләргә эшләргә туры килә. Алар әле җитештергән продукт бармы әле ул? Әлбәттә бар. Бу импортозамещение ул бер көндә ясала торган программа түгел. Бер көндә компанияләр чит илдән килгән программаларны инкар итә алмыйлар. Ягъни яңа программалар җитештерү өчен 3 айдан 8 айга хәтле минимум вакыт таләп ителә. Һәм шушы бушлыкны без һәр тутырабыз. 2011 елда бизнес инкубатор ачкан идек IT паркта. Бүгенге көндә 3нче бизнес инкубаторны ачтык яңа IT паркта. Һәм 10 ел эчендә 600-га якын компания җитештерелде шул бизнес инкубаторда. Соңгы 2 елда шул информацион мәгълүмати иминлек өлкәсендәге компаниялар саны артканын күрәбез без. Без беләбез инде республикада дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрне без онлайн интернет аша башкарабыз һәм быел аларны 100% интернеттан хезмәт күрсәтү мөмкинлеге бар. Назлы Гөлнә, әйтегез әле, киләчәктә без кайсы өлкәгә нинди проектлар булачак? Менә дәүләт хезмәтләре порталы тулысынча интернетта булгач, алга таба ничек дәвам итәсез бу эшне? Ел ахырына кадәр дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрне электрон рәвештә алу мөмкинлеген булдыру өстендә бүгенге көндә эш алып барабыз. Бүгенге көндә 237 хезмәтне электрон рәвештә алу мөмкинлеге бар. Алар белән без муниципаль хезмәтләр порталында, портал Госуслугта таныша алабыз. Һәм ел ахырына кадәр 88 хезмәтне шулай электрон рәвешкә күчерү өстендә бүген эш алып барыла.
Статистика күрсәтүе буенча гражданнар дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрне электрон рәвештә алу мөмкинлеге белән бик актив кулланалар һәм бу аңлашыла да, чөнки әлеге мөмкинлек ул уңай, кешеләргә вакыт һәм энергияларын сарыф экономияләргә ярдәм итә. Мәсәлән, бүгенге көндә теләсә кайсы җирдән, теләсә кайсы вакытта табибка язылуымы, штрафлар түләүме, яисә кирәкле булган справкаларны алырга мөмкинлек бар. Мәсәлән, бу елны 1 апрельдә без 1 сыйныфка мәктәпкә гариза бирү мөмкинлеген шулай ук электрон рәвештә булдырдык. Элек әти-әниләр үзләренең балаларын теләгән мәктәпкә бирер өчен иртән иртүк яисә кичтән үк документларын тотып мәктәп ишек алдында торган булсалар, бар иде шундый хәлләр. Бүгенге көндә исә алар аны идән электрон рәвештә эшли алалар. Тагын бер яңа законны әйтеп китим. Узган ел ахырында кабул ителде. Суд утырышында катнашу да дистанцион мөмкин хәзер. Катнашып була. Безнең инде депутатлар дистанцион приемнарны, халыкны кабул итү тиз генә эшләргә кирәк булган эш булса, бу инде безнең порядке вещейга кирде хәзер. Пандемия ярдәм итте безгә. Сайлауларда бит инде дистанцион рәвештә бүген алып барыла. Үзебез күргәнчә инде икенче сайлау безнең халык инде шуныннан иеннән даже башка шәһәрдән дә дистанцион рәвештә үзенә теләгән кешенең сайлау өчен тавыш бирә ала. Әмма бүген IT өлкәдә иң популяр юнәлешләр нинди? Шул турыда моңа кем җавап бирә ала? Менә нинди проектлар бездә, нинди проектлар эшләнә? Безнең IT компанияләр нинди проектларны эшлиләр? Трендлар дибез. Нинди трендлар бар? Мин әйтеп карыйм. Әйдәгез. Трендлардан соңгы 10 елны да күз алдына китерсәк, трендлар стартапларга карасак, 2009 елны IT парк ачылганнан соң 2011 елны без бизнес инкубаторны ачтык. Һәм беренче проектлар алар күбрәк IT өлкәсендә без B2C дибез, business to client, ягъни гади клиентлар өчен, менә теләсә нинди клиентлар өчен проектлар, мәсәлән, Instagram кебек, мәсәлән, Facebook кебек. Ягъни безнең яшүсмерләр шул проектларны күреп, шул проектлар белән дәртләнеп, шундый проектлар җитештерә иделәр. Ягъни әле безнең IT продукт нәрсә икәне культурасы юк иде ул вакытта. Һәм 5-6 ел эчендә бездә шундый IT продуктлар, IT проектлар җитештерү культурасы тәрбияләнде студентларда. Ягъни без мәктәптән өйрәтә башладык бит инде IT нәрсә икәнен. Һәм IT проектларының сыйфаты шул бик зур үсте. Һәм 2017 елдан алып без яңа проектлар күрә башладык. IT паркта да IT компаниялар буларак һәм нинди проектлар? Ягъни мәсәлән, мәгълүмати иминлек без әйтеп киткән. Ягъни мәсәлән, шул зур корпорациялар, аларның клиентлары буларак төгәл мисалларга килсәк, ясалма интеллект өлкәсендә проектлар артты һәм барлыкка килде. Алар барлыкка килде 2018 елдан алып. Һәм 2 ел элек бик күп өстәмә чынбарлык проектлары да артты, саны артты. Рәхмәт. Менә ясалма интеллектка кагылдык. Татарстанда менә кайсы өлкәләрдә ул актив кулланыла. Әйтик, без беләбез инде Иннополиста безнең пилотсыз таксилар, машиналар йөри, аннан соң ризык китереп бирү автоматлары, роботлар эшли. Менә кайчан, әйтик, менә безнең менә шушы проектлар, программаларыбыз өчен сценарийны кайчан роботлар яза башлар? Дәвамча бу хәл инде бүген дә булырга мөмкин, ләкин аның сыйфат ягы бик зур сораулар тудыра. Гомумән ясалма интеллект мәсьәләсенә килгәндә, ул ниндидер, ничек дип әйтим, кеше күрмәгән әкияти нәрсә түгел, ул бары тик компьютерга инде булган мәгълүматны биреп, шул мәгълүматтан ниндидер берәр җавап табу мөмкинлеге ача. Ул кешедән акыллырак булып китсә, безгә зыян итә башласа. Бу менә ясалма интеллектның
әхлакый, әдәби, хокукый якларына безне китерә. Ләкин гомумән алганда ясалма интеллект ул кешедән артык көчле әлегә була алмый. Чөнки әлегә безнең хисаплау ресурслары Чөнки аны кеше ясый. Юк, аннан да бигрәк аның әле хисаплау ресурслары зур түгел. Кеше ясап та ул инде теоретик рәвештә кешедән көчле була ала. Чөнки аның мәгълүматны үзләштерергә мөмкинлекләре зурайып китәргә мөмкин. Һәм ул кешедән аермалы буларак 24 сәгать бернинди ялсыз, нәрсәсез, тиз рәвештә эшләргә мөмкин. Ләкин бу нинди өлкәләрдә кулланыла дигән сорауга килеп тусак, аның кулланылу өлкәләре бик күп төрле, аның инде булмаган өлкәсе юк дисәң була, һәм аны куллану өчен ике бик зур фактор роль уйный. Беренчесе аның мәгълүматның булуы, мәгълүматның күп булуы, мәгълүматның сыйфатлы булуы һәм мәгълүматның бик күп төрле булуы. Һәм икенчесе яхшы аңлаешлы кагыйдәләр. Никадәр кагыйдәләр аңлаешлырак, ясалма интеллект шул кадәр файдалырак, чөнки ул ясалма интеллект, ул кеше аңа нинди мәгънә сала, шул мәгънәне генә әлегә ул репродукцияләргә әзер. Шуңа килгәндә, инде мәсәлән, авыл хуҗалыгы, урман хуҗалыгы өлкәсендә спутниктан төшерелгән рәсемнәргә таянып, бик күп файдалы эшләр алып барыла. Мәсәлән, аның куркынычсызлыгы, аның су җитәме, су җитмиме, уңыш яхшы буламы, шундый нәрсәләрне әйтергә мөмкинлекләр туды. Шул ук, мәсәлән, без әйтеп үткән социаль челтәрләр, YouTube, мәгълүмат чаралары, аларда да инде ул бик зур роль уйный. Менә, мәсәлән, сез әйтеп киткән медицина өлкәсенә килсәк, пилотсыз таксиларга килсәк, монда әле ясалма интеллект өчен ялгышуның бәясе бик зур. Ул инде кеше гомерләренә торырга мөмкин. Шуңа күрә бу өлкәләрдә технологияләр башка күп өлкәләргә караганда күпкә зуррак үсешкә ия, ләкин әлегә бернинди кешенең куркынычсызлыгына зарар китермәс өчен безнең гарантияләр юк. Шуңа күрә ул әле технологияләрне артык еш куллана алмыйбыз. Рәхмәт, бүген IT өлкәдә иң төп проблеманы нәрсә дип атар идегез? Иң төп проблемаларның берсе ул әлбәттә кадрлар җитмәү соравы. Моның сәбәпләре IT кадрларга спрос күп булуы. Һәрбер өлкәдә дә IT специалист булырга тиеш. Һәм югары уку йортларында программаларның аз булуы һәм бюджет урыннарның шикле булуы да сәбәп булып торадыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Быел чикләүләр кертелүгә Россия хөкүмәте тарафыннан иң беренче булып IT өлкә белгечләренә ярдәм чаралары кабул ителде. Бу ташламалы ипотека, компанияләрне 3 елга салымнан азат итү, НДСны нулгә калдыру, яшь белгечләргә армия хезмәтен кичектерү, шулай ук һәм башка ярдәм чаралары. Бу чаралар чыннан да илдә IT белгечләргә сорау зур икәнен күрсәтте һәм алар чыннан да алтын бәясенә тиң хезмәткәрләр. Тик менә безнең үзебездә дә алар әлегә җитми, шуңа күрә аларны үзебездә әзерләргә кирәк. Гомумән безнең вузларда бюджет урыннары күпме бирелгәннәр шушы өлкәгә? Дөрестән дә безнең һөнәри урта, һөнәри белем бирү учреждениеләрдә һәм югары һөнәри белем бирү учреждениеләрдә дөрестән дә бюджетлы урыннар саны артты һәм контроль кабул итү саннары да шулай ук артты. Без белгечләрне күпме чыгардык соң быел? Барлыгы 4000-гә якын IT белгеч чыгарылды. Менә бу елны. Аның 1000-нән артыгы урта һөнәри белем бирү учреждениеләренең чыгарылыш укучылары һәм югары һөнәри белем бирү учреждениеләре. Ул безнең белгечләр чыгарыла, әмма аларны эшкә кабул итү һәм аларны безнең экономика тармаклары теләп кабул итәләр микән? Менә монсы да сорау буларак, аларга күпме хезмәт хакы түләнә икән? Аларны көтеп торалар микән? Менә бусы бер сорау булса. Икенче мәсьәлә контроль саннар арттымы дип сезнең сорауыгыз шушылай яңгырады. Әгәр узган ел белән чагыштырсак, ул 40 соңгы 3 елда 40%-ка артты контроль кабул итү саннары. Урта һөнәри белем бирү учреждениеләренә 1200 контроль саны булса, югары һөнәри белем бирү учреждениеләренә 2000-нән артык контроль цифрлар. Демәк, сез әйтәсез инде менә бу белгечләргә безнең республикада эш бармы икән дип. Бу сорауны Рөстәм сезгә мөмкин, әйдәгез алмас. Аның өчен минемчә бездә IT белгеч
кытлыгы юк. Бездә профессиональ IT белгеч кытлыгы бар, һәм без күбрәк моның турында уйларга тиеш. Бу чөнки бу статистика, мәсәлән, вуздан кем чыгарылган, күпме чыгарылган, дөрес бөтенләй картинада күрсәтми. Безнең техникумнарда, вузларда IT белгечләренең әзерләү сыйфатын арттырырга кирәк дисез. Ая, дөрес. Рәхмәт. Ул белгеч бит әле ул программалау телен белде дә, аны каядыр кулланды дигән сүз түгел, ул киң карашлы булырга тиеш. Әгәр ул мәгариф системасы өчен ниндидер программа яза икән, ул мәгариф системасын эчтән белергә тиеш. Ул әгәр дә медицина приборлары өчен ниндидер программа программа чаралары яза икән, ул медицина белән бәйле терминологияны һәм аның эчен белергә тиеш. Ягъни монда махсуслашкан профессиональ белгечләр кирәк, программистлар. Рөстәм, сез нәрсә дип әйтер идегез? Менә IT компанияләр ничек менә безнең белгечләрне теләп эшкә алалармы? Аларны өстәмә укытырга кирәкме? Аларны өстәмә укытырга. Бу проблема шуннан да бик күптән, Алмаз да әйтеп китте. Беренче проблема әлбәттә ул белгечләр саны. 4000-гә якын менә әйтеп кителгән бу сан, ул бүгенге көндә республикада бу саннан 3 тапкыр артык таләп ителә белгечләр саны. Ягъни югары уку йортлары саны җитешле, урта уку йортлары саны да җитешле, унга якын дип әйтсәк. Ләкин аларның чыгарылучы белгечләр сыйфаты бик зур дәрәҗәдә түгел. Ягъни безнең бик көчле мәктәпләр бар, IT мәктәпләре. Иннополис университеты, ВМК, ИТИС һәм башкалар. Ләкин менә IT белгечләргә карасак, безнең төп дәрәҗә бар. IT белгечләр дәрәҗәсе бар. Беренчесе ул тестировщик, шул иң башлангы позиция. Сез менә компаниядә эшли башлыйсыз шул позициядан. Икенчесе junior программист, ул ягъни башлангыч программист. Һәм аннан соң китә инде дәрәҗәле программистлар, middle программист, ул уртак программист һәм senior программист, югары дәрәҗәле программистлар. Бүгенге көндә безнең уртак һәм шулай ук югары уку йортлары беренче 2 дәрәҗәне генә җитештерәләр. Ягъни кайбер очракларда әлбәттә бик яхшы студентлар middle һәм яки урта дәрәҗәле белгечләргә җитешәләр, ләкин бу проблема инде күптәннән бирле безгә билгеле, инде IT өлкәсе барлыкка килгәннән бирле. Шуның өчен IT компаниялар, без IT паркта үз IT академиясын укытасызмы? Әйе, без дә укытабыз. Һәр компания бүгенге көндә билгеле булган Барс Group, ICL, мәсәлән, технократияның үз мәктәбе, бик яхшы мәктәбе бар. Һәр компанияның бүгенге көндә үз мәктәпләре бар. Ягъни алар компания эчендә үз белгечләрен middleдан алып, seniorга хәтле җитештерә алалар. Senior булырга аны бер уку йортында хәзерли алмый. Senior ул менә мәсәлән фән өлкәсендәге доктор кебек. Докторга сез бер кайчанда укый алмыйсыз. Сез фәнни ачыш ясарга тиешсез. Шулай ук seniorда. Senior булыр өчен сез ачыш ясарга тиеш һәм яки бик зур, бик күп дәрәҗә тупларга тиешсез. Аңлашылды, рәхмәт. Бездә менә шушы IT юнәлешкә укыту дип әйтик инде мәктәптән ук башлана бит. Мәктәптә безнең 7нче сыйныфтан информатика дәресләре керә башлый. Менә ул атнага 1, минем белүемчә ул атнага 1 һәм аның эштәлеген дә бераз үзгәртергә кирәктер, чөнки ул искермәде микән? Минзәлия Сәгъдиевна, ничек уйлыйсыз? Менә дөрестән дә информатика дәресе 7нче, 8нче, 9нче сыйныфларда укыту программасының мәҗбүри өлешендә атнага 1 сәгать. Шулай булгач инде укучы бала елына 34 сәгать информатика дәресе ала. 7нче сыйныфта, 8нче сыйныфта һәм 9нче сыйныфта. Бүгенге көнгә килсәк, без менә бу белгечләрнең сыйфаты дип әйтәбез инде. Белгечләрнең сыйфаты бүгенге көндә югары дәрәҗәдә була алырга, тиешле дәрәҗәдә булырга әле мөмкин түгел. Ни өчен? Чөнки без бүген чыгарабыз 19нчы, 20нче елларда мәктәпкә килгән балаларыбызны. Яңартылган дәүләт стандарт программалар буенча укытылган балаларны без менә быел беренче тапкыр чыгардык. Безнең нинди фәнне алсак та, аның фәннең күрсәткече ул бердәм дәүләт имтиханының сыйфаты. Менә шушы сыйфатка сезнең игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Бу быелгы чыгарылыш укучыларның 2700-ы информатика фәнен сайлап алды.
узган ел белән чагыштырганда бу ничек соң? Узган ел безнең 2332 бала сайлаган булса, быел 2700. Аннан алдагы елны алсак без 1900-дән әз генә артык бала сайлаган иде. Күргәнегезчә, елдан ел безнең информатика фәнен сайлаган балалар арта бара. 9-нчы сыйныфны килсәк, менә соннарын алсак, быел 9-нчы сыйныфларның 20416 бала информатика фәнен сайлап алды. Менә чагыштырып карасагыз, 10-нчы сыйныфтан, 11-нчы сыйныфтан соң 2700 бала, 9-нчы сыйныфтан соң быел беренче тапкыр без шушының кадәр баланы информатика фәнен бирдердек. 20416 бик күп сан. Менә уку йортларына кергәндә информатикадан тапшырылган имтихан нәтиҗәләре белән кирип буламы? Кирип була, әлбәттә. Менә хәзер алга таба мин тагын бер мәгълүмат турында җиткезәсем килә. Шул хәтлек без ул мәгълүмат белән горурланабыз. Чөнки безнең информатика фәнен Россия күләмендә алганда һәр елны 6-7 балга югарырак бирәләр. Быелгы безнең чыгарылыш балалары 67,8 бал җыйдылар. 67,8 бал. Россия күләмендә ул 59,5 бал. Димәк, атнасына 1 сәгать укып та шундый нәтиҗә күрсәтеп була дигән сүзме? Әллә өстәмә шөгыльләнәләрме? Өстәмә шөгыльләнәләр. Бүгенге көндә безнең ачылган кванториумнар, без узган ел ачтык кванториум 98-нче мәктәп базасында Казан шәһәрендә, быел ачтык без Бөгелмә шәһәренең 2-нче лицей базасында кванториумнар ачтык. Бу бит инде кванториумнарда. Аннары үсеш нокталары безнең заманча мәктәп федераль проекты бик күп тәргеш бирде балаларыбызны менә шушы IT технологиялар буенча укыту һәм шушы фәннең тирәнлеген тәэмин итү өчен менә шушы үсеш нокталары бигрәк тә безгә булышлык итә. Чөнки бу үсеш нокталары проекты ул кичкенә шәһәрләр һәм авыл мәктәпләре өчен гамәлгә ашырыла. Бүгенге көндә без ул 2019 елдан бертен гамәлгә ашырыла бу федераль проект. 370 үсеш ноктасы ачкан булсак, бу уку елның 1 сентябрьнә без тагын 117 үсеш ноктасы ачтык. Үсеш ноктасы дигәндә аңларга кирәк, бу районнардагы мәктәпләрдә робот технологияләр белән эшләү һәм менә кичкенә сыйныфтан ук балалар менә шу технологияләрне өйрәнә һәм шундый мөмкинлекләр тудырылган дигән сүз. Балалар бакчаларыннан башлап безнең робототехника, леготека, менә шушы түгәрәкләр оештырылган. Шуңа күрә мин уйлавымча, безнең бүгенге көндә мәгариф системасы IT кадрлар әзерләү буенча үзлексез системаны булдырды. Балалар бакчаларында робототехника, леготека дәресләре булса, башлангычларда, урта сыйныфларда информатика дәресләре һәм дәрестән тыш чаралар, түгәрәкләр оештырылган. Алар шушылай кванториумнарга баралар, үсеш нокталарында үзләренең. Рәхмәт, аңлашылды. Лилия Фәтхиева безнең студиядә информатика укытучысы. Лилия, менә әйтегез әле, дәресләрнең эштәлеге ничек? Менә сез үзгәртерегезме дәресләрнең эштәлеген? Менә ФГО стандартка килгәндә инде күбесе тартып бетерә алмый ул ФГО стандартларына. Чөнки менә шул алдагы 7-нче класслардамы, 8-нче класслардамы аларның белемнәре дөрес дәрәҗәдә бирелмәү инде. Менә шундый. Моны ничек аңларга? Моны менә мәсәлән тема бит инде математикада кебек катлаулана бара, информатикада да. Бина төзегәндә кирпечләр төшеп калса. Менә нәкъ шулай дөрес әйтәсез. Менә аларның базовый белем булмау, аннан соң алга таба мин аларга нәрсә сөйләгәнне алар аңламыйлар гына. Алар карап утыралар, менә шул. Менә ФГО стандартка мен әйтәсем килгән сүзем шул. Менә мәсәлән анда бер тема бар. Тема шунарга менә сәгать ярым. Мин инде техникумда укыткан, 2 төрле техникумда. Анда сәгать ярым бирелә. Google яисә Яндекстан поисковик темасы инде бу. Поисктан әйбер табу. Аның өчен сәгать ярым вакыт әрәм итеп утырганчы мин менә бүтән тема, яхшырак тема өйрәтер идем. Мәсәлән, аны инде минем кызым, 7 яшьлек кызым да табып бирәләр телефоннан. Шулай, аны укытучылар җайлыйдыр. Әгәр фәннең эштәлеген укытучы менә балаларына яраклаштырып, үзгәртеп бара ала икән, менә бу вакытта укытучылыгын бу осталыгы. Шулай. Менә оста укытучыларыбыз әлбәттә күбрәк булса иде, бу кайсы фәнгә кагылса да шушы.
нинди фәнне алсак та, белем өзлеклелеге алга таба җиңел алып бару өчен ул киртә булып тора. Шуңа күрә белем өзлеклелеге булмасын өчен бөтен укытучыларыбыз һәр дәрескә югары әзерлеклек белән балаларга белем бирсәләр иде. Ә хәзер рекламага бүленәбез. Тагын 1 минуттан тапшыруыбызны дәвам итәрбез. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Цифрлы тормыш һәм үсеш турында сөйләшәбез. Республикада милли өлкәне цифрга күчерү бурычы тора. Интернетта татарча контент булдыру турында сүз бара. Бу нисбәттән Фәннәр академиясе каршындагы Гамәли семиотика институты тарафыннан күп кенә проектлар әзерләнде. Ринат Абрикович, әйтсәгез иде, менә без беләбез инде, Татсофт тәрҗемә системасының, тәрҗемә проектының без актив кулланучылары. Менә кайчан татарча Т9 дип әйтик инде. Т9 барлыкка килер икән. Т9 дип анда инде аның бер функционалы, минемчә ул әллә ни катлаулы функциялар түгел. Бүгенге көндә андый без аны темасар дип әйтәбез, клавиатураны. Андый версиялар инде берничә эш башкарылган, берничә темасар, берничә приложение, кушымта инде ясалган. Ул шул Android системалар өчен, iOS системалар өчен бер версияны без цит белән дә бергәләп эшләдек. Алар хәзерге көндә дә камилләштерелә. Хәзер инде игътибар иткәнегез бардыр. Күбрәк тә яшьләрдә хәзер карап тормыйлар, бармында татар теле юкмы? Алар үзара шул урыс хәрефләре белән, кирилл хәрефләре белән аралашалар, әйме? Ягъни аларга ул өстәмә бер катлаулы бер бирем кебек тоела, телне сайлап аларга урнаштырырга. Шуңа күрә без андый берләрдә дә шикләнмибез. Бүгенге көндә аны камилләштерү шуңа бәйле. Шундый хәзер кушымча ясыйбыз. Ул урысча яза тора, урыс хәрефләре белән, аны татарча инде тәкъдим итеп алмаштыра тора. Дөрес итеп татарча әйләндереп бара. Мөмкин булса, мин шулай IT кадрлар турында кыскача гына әйтеп китмәкче булам. Монда зур шулай пробел бар. Әлбәттә, монда ярдәм чаралары ул бик яхшы. Менә минем коллегаларым әйтте, бик дөрес, мин килешәм. Бигрәк тә профессионал белгечләргә бу аны юнәлтергә кирәк, игътибар итәргә кирәк. Һәм монда мәктәптән соң вузларга баралар, вузлардан соң шундый безнең өчен зур проблема ул дип әйтик инде. Фәнгә тартуы авыр. Чөнки беренчедән ул урысча әйтмешли, фән кешесе дә бер штучный товар, әйме? Ансы бер яктан. Икенчедән менә бу IT шаралар ул зур IT компанияларга бирелгән. Ягъни хәзер вуздан соң фәнгә безнең тартылса да белгеч, аны үзебезгә җәлеп итү бик авыр. Демәк, киләчәктә әле бу ярдәм чараларын фән өлкәсе өчен дә бик яхшы булыр иде. Бик яхшы булыр иде, чөнки без менә импортозамещение дибез, әйме? Дөресен әйтергә кирәк, бүгенге көндә әле без күп кенә технологияларны, шул запад технологияларын кулланып эшлибез. Ләкин алга таба хәзер менә бөтенләй икенче караш, әйме? Аларны безгә үзебездә булдырырга кирәк, моның өчен бөтенләй икенче караш кирәк, бөтенләй икенче белемнәр кирәк. Һәм катлаулы яхшы технологиялар нигезендә ул бары тик фәнсез алга барып булмый. Рәхмәт, безнең студиябездә Белем.ру директоры, шулай ук Татнетны үстерү фонды башкарма директоры Раил Гатауллин. Сезнең проектларга менә меңләгән кеше кушыла һәм шулай ук сезнең проектлар интернетны татарчалаштырырга зур өлеш кертә. Менә сөйләп китсәгез иде грантлар турында. Без менә бүген ярдәм чаралары турында әйттек. Менә грантларга килсәк, кичкенә компанияләр президент грантларын ала аламы? Хәерле кичләр. Әлбәттә, иң беренче чиратта монда нинди булса социаль идея кирәк. Грантны алу өчен, ягъни сезнең идеягыз, сезнең башкара торган эшегез ул күп санлы халыкка аеруча ниндидер шундый ихтыяҗ булган шундый өлкәгә, социаль өлкәгә корылган икән, шуңа юнәлгән икән, ул вакытта бу проектлар чынлап та аның башкаручылары
сынапта булып, аның шитран планы төгәл билгеләнеп, аның дедлайны вакыты бөтенесе менә барысы да туры килгән чиратта, әлбәттә бу грантларны алып була. Бөтенесе ясарга, ләкин эш алуда һәм аны ясап чыгуда. Еш кына без бу проектларны ясыйбыз һәм без генә түгел, гомумән дәүләт ясый проектларны бит иншаллар дәүләт хезмәтләре күрсәтелә, тагын инде семиотиканың үз әйберләре бар бит. Ләкин телефонда татар клавиатурасы бармыни ул дип сораучылар бар. Шундый дәүләт хезмәте күрсәтеләмени ул дип сораучылар бар. Ягъни безгә шулай ук матбугат белән дә халыкка ирештерү юнәлешендә эшләргә кирәк. Шул күп кенә IT компаниялар нидә эшне эшлибез, аны инде халыкка ирештерү тагын бер мәсьәлә хәзер вакытта хәл итәргә кирәк. Һәм икенче мәсьәлә безнең республикада инде ике дәүләт теле, татар һәм рус теле, шуңа күрә эшләнә торган хезмәтләрне, сервисларны, программаларны бөтенесендә без үзебезнең республикабыз халкына ике телдә ясарга кирәк. Һәм аны әле куллану өчен безнең кайчагында белгечләрдә җитми. Мәсәлән, безнең шул хезмәтләр ике телдә бар ди, ләкин аны күрсәтә торган, хезмәт күрсәтә торган ниндидер бер бинада утыралар белгечләр, татар телен белмәүче апаларга нинди татар телендә җавап бирә алмый торган кешеләр булырга мөмкин. Шуңа күрә менә бу очракта электрон хезмәтләр, онлайн хезмәтләрнең инде татар телендә эшләүе арта бара. Ул бик уңай, бик яхшы күренеш. Аны күреп торабыз. Инде безнең грантларга килгән чагында, мәсәлән, без күптән түгел алдык интернет-радио ачып җибәрдек, белем радиосы дигән, ул яшьләр өчен, мисал өчен хәзер вакытта яшьләр өчен татар телендә үзебез әйтәбез, безнең яшьләр нәрсә тыңлый, анда Моргенштернны тыңлый, тагын нәрсәне, үзебезнең татар музыкасы, татар радиосы, татар җырлары, мисал өчен, һәм тапшырулар, нинди тапшырулар. Мәсәлән, мисал өчен татар телендә әзерлек, белем бирә торган әзерлек системалары онлайн режимда юк диярлек. Без керәбез анда кайдыр Яндекстан, кайдандыр эзлибез, ЕГЭга һәм башкасына әзерләнәбез рус телендә, мисал өчен татар телендә әзерләнә системалары юк. Инде һәр кеше ул үз телендә, үз туган телендә аңлый икән, эшкәртә икән, ул аны тизрәк хәл итә, тизрәк эшли ала. Әгәр дә без әле күпмедер вакытны аны тәрҗемәгә калдырабыз икән, шуңа күрә безнең хәзер вакытта шушы татар телендә сервисларның җитеп бетмәү нәтиҗәсендә без хәзер татар телендә аңлый торган киләчәк буынны югалтабыз. Һәм бу инде безнең киләчәкне, татар телен киләчәген юкка чыгара мөмкин. Шуңа күрә бик тиз арада бу мәсьәләне хәл итеп, безнең шушы татар телендә аңлый торган киләчәк буынны булдырып, аны саклап, һәм менә шушы IT технологияләрдә буларны бөтәсен таштырга мөмкин. Демәк, безгә платформалар кирәк. Платформалар кирәк, әлбәттә. Ресурслар турында сүз барды, төрле тарафтан башкарыла торган ресурслар, шулай ук бигрәк тә дәүләт тарафыннан эшләнгән ресурслар, бүгенге көндә аларны ирекле дәрәҗәдә кулланып булмый, башка яңа проектлар төзергә. Менә шундый мөмкинлекләрне күбрәк ачырга иде. Ягъни эшләнгән икән ул эшне кулланырга яңа проектларга. Менә мисал итеп кенә әйтәсем килә, Татсофтны эшләгәндә ул шулай ук ясалма интеллект технологияларына нигезләнеп эшләнде. Аны эшләгән эшләр өчен параллель текстлар дип әйтәбез без, рустан татарчага, татарчадан рус теленә бик күп шундый текстлар кирәк. Без аны эшли башлаганда 1-4 ел элек мондый бик зур проблема иде, андый текстларын табып булмады. Без үзебезне цифрлаштырып, менә аны эшләр өчен якынча минималь дип әйтсәк инде 1 миллион җөмлә кирәк. 1 миллион җөмләне аны A4 форматына күчерсәң, ул 50 мең битлек документ. Менә шундый тәрҗемәне ясарга кирәк, кулдан күбрәк цифрлы инде тәрҗемә ителгән ресурслар юк. Менә мөмкин ул 1 миллион гына кирәк түгел, 2 миллион, 3 миллион, 10 миллион, 100 миллион. Демәк, менә без бөтенебез татар кешеләре, әгәр дә дөрес җөмләләр белән язсак интернетта, без һәрберебез, димәк, интернетны татарчалаштыруга өлеш кертәбез дигән сүз. Мин дөрес аңлыйммы? Дөрес, һәм инде кулланган хәзер бит инде бөтен җирдә цифрлаштырылган дибез, ул бит текстлар инде кулдан берәүдә язып утырмый, алар бар. Әгәр дә булганнарын без аны куллана алабыз икән, ул безнең сыйфатны, тәрҗемә сыйфатын тагын да яхшырта. Һәм тагын бер нәрсә, күбрәк тел өчен менә бу цифрлаштыру, ул бит телгә үтеп керде, тел өчен аның бик зур йогынтысы, тәэсире. Әгәр дә без аны күптән сөйлибез инде, әгәр дә тел ул ресурсларга кермәсә, кулланылмаса, без аны үстереп тә булмый, саклап та булмый. Инде кулланыр өчен
актив кулланыр өчен яхшы ресурслар булырга тиеш. Тик дәрәҗәле, популяр ресурслар. Менә шундый ресурслар ясарга кирәк. Грант алган тагын бер проект, ул безнең әдәби марафон проекты, шулай ук Россия дәрәҗәсендә хуплауга лаек булды. Әгәр дә без ВКонтакте социаль сетьләренә керәбез икән, әдәби марафон хэштегы белән 240 меңнән артык хәзерге вакытта татар әсәрләренә, шигырьләренә өзекләр алырга була һәм әдәби марафон хэштегы белән бөтен ВКонтактеның базасын алып, семиотиканың базасына кертергә була саф татар телендә язылган үзекләрне. Әлбәттә, аларның кайберләре кабатланадыр, әмма ләкин бу безнең социаль челтәрләрдә хәзер вакытта шуның кадәр күп интернет челтәрендә безнең язучыларыбызның, классикларыбызның әсәрләре дигән сүз. Аны Муса Җәлил хэштегы, Тукай хэштегы, Сибат Хаким һәм башка хэштеглар буенча һәрбер язучыны табарга була һәм монда һәр кеше үзе катнаша ала һәм әлбәттә инде бик күп мәсьәлә, менә сез әйтәсез, яшьләр безнең татар телендә салам дип яза икән, ул сәлам дипме, саламмы, нәрсә икән, аны анализларга әлбәттә катлаулырак булырга мөмкин, әйбәт. Әмма ләкин һәр кеше үз аңы булып, татар клавиатурасын куеп, хатасыз дөресрәк язса, бу инде интернет челтәрендә татар теленең сыйфатын баятыр иде һәм безгә бик күп мәсьәләләрне хәл итәргә мөмкинлек бирер иде. Рәхмәт. Мәгълүмати технологияләр башка һәр нәрсә кебек үк ул ике яклы. Аның бер ягы әйтик, тормышны сыйфатлырак итеп булса, икенче яктан бу иминлек мәсьәләләре. Хәзер безнең Эчке эшләр министрлыгы биргән мәгълүматларга караганда, иң күп җинаятьләрнең берсе ул интернет аша. Шуңа күрә алмасы, менә әйтеп китсәгез иде, ничек итеп җәмгыятьне һәм бизнесны гомумән шушы начар күренештән сакларга? Сез хәзер мошенниклар турында сөйлисез. Бу сорауны без бик еш ишетәбез. Аның өчен безнең ширкәт хәтта мәктәп курсын ясап җибәрде. Бу курсны безнең интернет сайтыбызда табарга була. Хәзер бөтен кагыйдәләрне санарга вакытыбыз юк. Кайберләрен генә әйтәм. Интернеттан килгән хатларга игътибарлы булырга тиешлеген бөтенез беләбез инде. Анысын да сөйләсе дә юк. Ләкин тагын да мөһимрәк, без интернетка җибәрелгән мәгълүматка игътибарлы булырга тиеш. Чөнки мәсәлән, социаль челтәрендә без үзебез турында бик күп шәхси мәгълүмат бирә алабыз. Кая эшләбез, дусларыбыз кем, күп акчабыз бар, кая ял итәбез. Бу мәгълүматны кулланарак мошенниклар безнең иске дус булып күренеп, безне алдылар. Икенче үрнәк, без күп кенә иҗтимагый Wi-Fi буенча эшлибез. Мәсәлән, кафеларда, кайбер җирләрдә. Анда саклы булмасак, мошенниклар безнең сыр сүзләребезне, банк картларыбызны ырлый алалар. Моны тыңласаң, бу кагыйдәләр бик күп. Моны тыңласа, без тормышыбыз паранойга әйләнергә. Мәсәлән, минем әни әйтә, мин бер кемгә ышанырга тиеш түгелмен хәзер. Минемчә, моны ничек хәл итә алабыз? Без бу хәлләргә әзер булырга тиеш. Без, мәсәлән, без һәр интернет ресурсы өчен аерым сыр сүзен кулланырга тиеш. Һәр ничек безнең банк картасын ничек тиз итеп блокларга өйрәнергә кирәк. Мәгълүматымызны берничә җирдә сакларга кирәк, резервлап. Буларны үтәсәк, бу вакыт безне алдасалар да, без бик күп нәрсә югалтмабыз. Аннары тормышыбызда паранойга әйләнмәс. Бу моңа игътибар итәргә кирәк. Уңай булыр, әйе. Рәхмәт. Марат Габдулхаевич, сез үзегез дә менә Акыллы шәкәр проекты турында күп беләсез, чөнки торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә сез белгеч һәм шушы проект турында әйтсәгез иде. Ул да иминлек белән бәйле бит. Чыннан да бу бик шундый, мөһим дә кирәкле дә проект дип әйтергә кирәк. Бу Акыллы шәһәр. Инде мин хәзер аны күз алдыма китә алмыйм. Бу программа, бу проектсыз безнең шәһәрдәге тормышны, күренешне ул бик шундый күп мәсьәләләрне үз эченә ала. Монда бу беренчедән бу бөтенесе шушы кеше өчен, үзебезнең менә шу гражданнар өчен эшләнгән иң беренчесе, аларга менә җайлы булсын өчен, аларга менә уңайлы булсын өчен, шу кешегә
ориентация беріп эшләнгән. Шуңа күрә күп мөмкинчелекләр бирелә. Икенчесендә менә шу технологик мөмкинлекләр безнең шәһәребездә шушы менә Wi-Fi менә хәзер бөтен транспортында кайчан киләсен, кайчан китәсен, инде дәрә шул дәрәҗәгә җиттек. Самолетның да кайчан кая чыкканын белеп карап тора алабыз. Менә бу инде может бүгенге көнне бөтен кешегә кирәк булмаса да, ул кирәк кешегә кирәк. Инде транспорт өлкәсендә бу бик зур тәгәрбүш дип әйтергә була. Аны без бүген күп әйттек. Менә бу безнең шәһәребездә инде бер генә дә пешмакта юктыр. Видеокамералар, алар менәның базасын булдыру, ул тудан туры менә МВД, полиция ягына кушылган ФСБ службаларга кушылган, чөнки кирәк вакытта аны кулланырга була. Шуңа күрә күп бу әйберләрне әйтеп китәргә була. Даже менә байында, может мотоциклда инвалидларны менә нача куйган кешеләргә даже менә интерактивный такталар безнең, алар даже күрмәгән кеше дә бүгенге көнне үзен кая ничек нинди информация кирәк, алар таба алалар. Бүген бик күп җирләрдә ул эшләнгән. Димәк, эш бара. Эш бара да, әйе, моның белән халык куллана. Шунысы әйбәт. Халык моңа бик рәхмәтле, чөнки бу кеше өчен бик күп элекке булган проблемаларында булган авырлыкларны җиңеләйтә. 1996 елда елны беренче тапкыр министрлар кабинеты карары нигезендә дәүләт органнарында компьютерлар һәм модемнар алып урнаштырылды. Анда эшләргә теләмәүчеләр бик күп иде. Бухгалтерлар юк, безгә кирәкми, зинһар өчен куймагыз дип шундай авырлыклар белән керде ул. Бүгенге көндә инде менә бик зур адымнар ясап алга барабыз. Чынлап та проблемаларыбыз да бик күп икән әле, бик күп икән. Татарстан алдынгылар арасында булса да, барыбер дә эшләребез әле бик тә күп. Һәм бу дәүләт эше, бу бизнесның эше, һәм гражданнарның һәрберсенең үзенең эше дә булырга тиеш. Белемен ныгыту, тирәнәйтү, күбрәк чынлап та карап бару, белеп бару, бу өлкәне өйрәнү. Арбадан төшеп каласыбыз килмәсә, шулай яшик. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Тапшыруыбызда катнашканыгыз өчен бөтен кунакларга бик зур рәхмәт белдерәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.